Алар авыл җирендә үз эшен башлап, авыл кануннары буенча яшәүчеләр, иң тырыш фермерлар бүген дәүләт ярдәме алды. Баштан бизнес-план төзеп, аны яклаганнар, конкурста җиңеп чыкканнар. Әлеге сертификат аларга эшмәкәрлекне үстерергә мөмкинлек бирә. 3 миллион грант тоттык, 24 баш сыерга. Нурлат районыннан Ришат Тимербулатов үз хуҗалыгында сыерлар санын арттырырга җыена, моңарчы үгезләр асраган. Ит җитештергәннәр киләчәктә дә мондый конкурсларда катнашырга ниятлиләр. Biz үз кишебез белән фермаларны салдык, агростартап ярдәмендә біз алдык, трактор алдык, мясной направление терлекләр алдык, молочный направление терлекләр алдык. Киләчәктә біз агростартап ярдәмендә зур фермалар төзергә планлаштырабыз. Безгә бик ошый катнашырга шундый программалар булганда. Арча районыннан Айзат Сәләхов 7 ел элек ат үрчетә башлаган. Бүген төрле токымлы 137 аты бар. Агростартап конкурсында җиңеп чыга. Сертификатны аңа сарай төзү өчен биргәннәр. Без строительствога, конюшня тагы зурайтып җибәрергә алынган инде. Бу грантны алгач 2 елда 360 башка җиткәргә тиеш булабыз. Терлекчелек, кош-корт игенчелек бу авыл җирендә эшмәкәрлекнең иң актив юнәлешләре. Саба районыннан Нияз Хурамшин 9 ел җиләк үстерә. Грантны үсентеләр сатып алырга һәм су сиптерү җайланмалары куярга тотачак. Бүген залга җыелган фермерларның һәрберсенең үз тарихы, омтылышлары бер авылны яшәтү. Беренче чиратта без көтәбез алардан яңадан эш урыннарын булдырырга. Һәрбер фермер үзенең проектында үзеннән тыш әле яңадан һәр үзендәге авылдагы кешеләргә эш урыны булдыра. Ул якынча безнең 500 кешедән артыграк эш урыны булачак. Һәм шулай инде bütün фермаларда сафка басканда, терлек белән тулганда 5000-гә якын безнең булырга тиеш мөгезләре терлек, шуларның 2500-ы савым сыерлары. Төрле программалар буенча грантларның гомуми күләме 650 миллион сумнан артык. Агростартап конкурсы 3 ел элек башланган иде. 2019 елдан йөзләгән кеше авылда үз эшен башлаган. Фәрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.